Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Бүген безнең яныбызда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт драма театры артисты Раил Шәмсуаров булыр. Һәм без аның белән әңгәмә үткәреп алырбыз. Сине күрүебезгә бик шатбыз, Раил. Сендармысыз? Раил, ничек яллар үтте? Яллар бик күңелле үтте, рәхәт үтте. Сизмидә калдык. Ләкин эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк. Инде менә хәзер безне алда бик зур чара көтә дисәң дә була. Без бөтен татар халкы өчен вакыйга инде, республика халкы өчен вакыйга. Алла бирсә, шул республика көнебез алда тора бит инде. Шул уңайдан безнең театрыбыз гадәттәгечә отпусктан әле эшкә чыкмасак та, без инде эшкә чыккан шикелле, чын күңелдән 10 көн дәвамында үзебезнең иң яхшы 10 спектаклебезне тәкъдим итәбез үзебезнең яраткан тамашачыбызга. Һәм шушы милли мәдәни чарада катнашабыз бит инде. Белгәнегезчә, хәзерге һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты, шуңа күрә дә без үзебезнең иң яхшы 10 спектаклебезне тәкъдим итәбез. Һәм безнең ул спектакльләребез шушы килгән кунакларыбызга, туристларга, кунакларга чит телдә сөйләшүчеләр өчен безнең синхрон тәрҗемә бар инглиз теленә. Шунда әйтеп үтәсе килә. Ул ягыда кайгыртылган. Ул ягыда кайгыртылган. Нинди спектакльләрне караячаклар менә килгән кунаклар? Бу башланачак 19 августтан башланачак спектакльләр. Анда билгеле инде безнең Зәңгәр белән башланып китә. Ансыз булмый инде бит. Безнең Зәңгәр белән башлап җибәрәбез. Анда комедиялар да бар. Спектакльләрне санап үтеп булмас инде барсында. Анда премьералар, яңа чыккан премьералар һәм хәзердә гөрләп бара торган спектакльләр. Иң яхшы спектакльләребезне тәкъдим итәсе бит. Он спектакль әйтеп биттем, кабатлап битәм, шундагы инде тамашачыларыбызга шул 10 спектакльләребезне тәкъдим итәбез. 31-на кадәр булачак инде ул. Һәм әле безнең тагын әйтәсем килә, театр каршында да, Кабан күле янында да чараларыбыз булачак. 23 августта безнең бутафория цехыбыз, гримерлар, алар үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтәчәкләр. Бу 23 августта, 22 һәм 27 августта булачак. Бу сәгать 11-дән 3-кә кадәр булачак. Менә шундый чаралар булачак. Бу әле беренче тапкыр бугай, син театр тарафыннан. Менә чөнки ул да һөнәр бит инде, шулай ук. Театр бит ул күп һөнәрләрнең урыны. Шулай шул. Дөрес әйтәсез. Һәм менә 27 көнне, гафу итегез, 23 көнне августның 23-се безнең хәзер кызгану шул спектакль төште. Шул спектакльнең видео язмасы булачак. Ул сәгать кичке 19:30-да булачак, Кабан күле янында үлеп яраты спектакле булачак. Тамашачыларыбызны шунда чакырып калабыз. Чөнки менә әйтүчләр булды бит, репертуардан төшерелде, ләкин без күрми калдык әле һаманда дип. Менә бу инде бик яхшы форсат, тамашачыларга да килсәләр, экран аша карый алачаклар. Раил, менә бит инде сентябрь җитә, август бик тиз тәмамланачак. Менә сентябрь айында театр каядыр җыена дип ишеткән идек, фестиваль булачак. Грозныйда ахырсы. Бу хакта ниләр билгеле? Мин үзем алай бик мәгълүматкә бай түгел, ләкин шул ишеткәнемчә, шул сез әйткәнегезчә инде Грозный шәһәренә шундый чакыру бар, менә шунда бик дулкынланыгыч. Сезнең бик мәшәкатьле ел булыр ахырсы, сезон башлана белән инде чакыру. Менә фестиваль дигәннән узган ел килмешәк сезне кайларга гына алып бармады. Һиндстанга барып җиттегез бугай инде бит. Менә ничек уйлыйсыз, быел фестивальләргә чакырылыр микән бу килмешәк? Әле аның сәяхәте тәмамламагандыр. Мин уйлап торам, әле килмешәкнең гомере дәвамлы булыр дип, шулай фестивальләр, гастрольләр аны ачык күңел белән каршы алыр дип уйлыйм ул спектакльне. Чөнки ул шундый спектакль, анда шундый тетрәндергеч кеше язмышлары беркемне дә битараф калдырмый. Бу тема бик тетрәндергеч дип әйтәсе килә. Артистлар үзенчәлеге белән дә җәлеп итә бит. Берничә артист берничә рольне алыштыра тиз арада. Шул ягы белән дә үзенчәлекле. Ул ягы да бар, кую ягы да үзенчәлекле дип әйтәсе килә. Без инде әйтеп үттегез, Һиндстан, Венгрия, Кытай,
тагын каядыр булдык бит әле. Менә ынтыла. Димәк, Сәфәр Али яңараша. Раил, менә син бит бик җырлы рольләрне яратасың. Махсус синең өчен җырлар языламы рольләрдә? Яисә инде синең өчен махсус языламы ул рольләр үк? Махсус язылмыйдыр дип уйлыйм, ул менә шулай үзеннән килеп чыгадыр дип уйлыйм. Җырлаганны белгәчтен җыр кертеп җибәрәләр, әйе. Менә Теләр идеңме үзең өчен менә махсус рольләр язылуын шулай? Теләр идем, билгеле, аны күп кеше җырчы булган артистлар да бик телидер дип уйлыйм. Үзләренең теге талантларын ничектер тагын да үзенчәлекләрен ачар өчен, чагылдырыр өчен алар менә мәсәлән Илгиз Зәйниев кичкенә генә булса да Миркәй Айсылуда шунда өстәде. Мин уйлыйм, ул спектакльне бизәп тә җибәрде һәм спектакльгә әз генә булса да плюс дип уйлыйм һәм миңа да рәхәтлек ала. Раил, менә каян килде ул сиңа җырга, моңга мәхәббәт? Кем тәрбияләде аны? Иң беренчедән инде тумыштан да бардыр, нәселдән дә бар, ансы билгеле. Һәм аннары миңа музыкага шул мәктәптән башланды инде әкертен генә, шуннан китте. Аннары мин Казанга килгәч, Миңгол Галиев белән таныштым. Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев мине ачты дисәң дә була. Ул минем тавышны, талантны күреп алып, үстерде. Тавышыма шундый матур тембр өстәде. Һәм мин хәзер аңа бик рәхмәтле һәм рәхәтләнеп җырлыйм. Раил, менә киләчәктә планнарың юкмы соң? Гадәттә бит менә җырлый белә торган артистлар шулай итәләр, дисклар чыгаралар, аерым концертлар оештыралар. Синең дә бик яхшы килеп чыгар иде шикелле. Менә андый уйлар башка килә, билгеле. Мин уйлап торам, алга таба андый менә сез дә әйткәч, минем дә инде шундый уйлар булгач башта ул хыял тормышка ашыр дип уйлыйм. Аннары бит инде театрда эшләгәч, театрда күтәрер дип уйлыйм. Алга менә бит Әсгать абыйның дисклары, артистларның, Фирая апаларның, Фуат абыйларның шулай дискларын чыгару шулай барды. Әйе, барды, эшлиләр. Хәзердә Алла бирсә, синеке дә булачак әле. Булыр дип ышанып калам. Раил, безгә килгән кеше җырчы килсә, җырламыйча китми. Мин чыннан да бер генә куплет җыр белән бик рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Безнең күңел нигә моңлы икән? Безнең күңел ничә кыллы икән? Уйланасы иде тын калып, Гара сатка кереп югалмыйча, Гынахларга гына уралмыйча, Бәхет йөрсә икән юл алып. Афәрин, Раил, бик зур рәхмәт бүгенге иртәбезне килеп ямьләгән өчен. Бик зур рәхмәт сиңа. Тамашачыларың күп булсын. Сәламәт бул.